Уралтау ер һәм бейеү студияһы башка коллективтармен сагыштырганда әле яшь коллективтардан һанала. Студия оештырылуга бары тик 4 кенә яшь. Шулай да ошо кыска гына вакыт исендә улар үзләрен танытып өлгерде. Сираттагы отчет концерты ижади эшмәкәрлеккә йомгак яһау булды. Яшь артистлар тамашачыларга сагы үзенчәлекле бейеүләр тәкъдим итте. Башкортстан Республикаһының атказанган артисты Азат Буранбаев һәм Фәнилә Кабирова менән оештырылган коллективта бүген 4 төркем исәпләнә. Уларда 60 бала бейеү серләрен өйрәнә. Безнең Уралтауда инде 60лаган бала йөри. Иң бәләкәсләре быел алар 4-5 яшьлектәр. Тәүге сәхнәгә чыктылар. Калгандары инде уже бәләкәй, урта, өлкән төркемдәр алар электән йөриләр. Менә быел сыгып Фәйзи Гаскаровтарның бейеүләрен һала башланык. Өлкән группаларга әле бер ел ял иткәндән һуң пандемия аркасында менә январда гына йыелып концерт куярга булдык. Шул башкорт бейеүләрен башлагайнык, әзрәк кенә өлгермәнең инде. Менә Алла бирһә, икенче ел безнең Уралтау ансамблена студиябызга 5 ел була. Шунда инде матур итеп бер йөкмәткеле генә концерт куярга башланабыз инде. Йылдан-ел коллектив үз репертуарын байыта килә. Улар исәбендә башкорт, рус, мари, татар һәм башка төрле сюжетлы 30-га якын бейеүләр бар. Өлкән төркем инде күптән үзләрен оста бейеүчеләр итеп таныткан. Улар төрле конкурсларда уңышлы сыгыш яһай. Мәсәлән, май азактарында Өфөлә үткән Башкортстан талантлары конкурсында ансамбль безнең байрам бейеүе менән беренче урын яулай. Бунан тыш ансамбль солистлары Камила Боровик гран-прига, Денислам Гемаев беренче урынга лайык булалар. Мин танцую 5 яшь. С 1 класса йөрәм. Мин очень сильно яратам. Бергә яратам. Бәләкәй төркем дә өлкәннәрдән калышмай, үксәләренә басып килә. Һәр яшь бейеүче үзенчә матур, хоклангыч сыгыш яһай. Әле лә иң кескәйләр сыгышы тамаша кылырга килүчеләргә байрам кәефе һәм дәрт өләште. Мына Уралтау бейеү ансамбленә минең 3 кызым йөри. Өлкәне 5 ел самаха тирәһе йөри, старший группала, средний группала, уртанчы кызым Әмилә һәм бәләкәс кызым Айгөл менә быел тәүгә йөри башлана. Быелгы концертта Фәнилә Габбасовна менән Азат Абзал шул тиклем матур итеп балаларда әзерләгәннәр. Безнең карап инде күңелләр илһамланып, дәртләнеп кайта. Зур рәхмәт белдерәбез уларга. Алла бирһә, артабанда уларга иҗади уңыштар, һаулык, гел шулай концертлар күрһәтеп, безне куандырып йөрәһендәр, эшләһендәр. Концерт бик шәп килеп сыкты. Балаларның сыгышы, ихласлыгы, башкару осталыгы менән әсир итте. Бүгенге көн яшь артистлар яйгы каникулда, әмма уларның ял көндәре бейеүһез үтмәячәк. Алда төрле байрамдар, конкурслар көтә, уларга мотлак әзерләнергә кирәк.